MTV. İsenlermisiz, kadirli dostlar? Matırlap kına ekranlar karşına urnaştığızmı? Matırlık degenden Anton Çekhov da kişi bar yaktan da matır bulurga teyiş dep etip kaldırgan. Yok, felsefe satırga jiyinlıyım. Әмма матурлык темасына кагылмый булмас. Истәүне 9 сентябрь календарга халык ара матурлык көне буларак билгеләнгән. Әлеге уңайдан музыкаль каймак хит парадының бүгенге чыгарылышында без артистларыбызның үз-үзләрен матурлауга күпме вакыт сарыф итүе һәм киенү индустриясына карата фикерләрен белербез. Әлеге мәгълүматларны сезгә мин иркә җиткерермен. Димәк, башладык. Хит парадны клип премьера белән ачып җибәрик. Чык әле яныма дип җырлаучы Булат Нәҗипов кәефкә карап кына киенә. Киенү вакыты да шуннан гыйбарәт икән. Кай вакытта 5-10 минутта киенеп әзер булган Булат сирәк-мирәк кенә ярты сәгатьләп тә җыенырга мөмкин. Диета тотмый, андый сүзнең нәрсә аңлатканын да белми, белергә дә теләми. Киресенчә, авырлык җыю турында хыяллана. Ә матур киенү дигәннән кем сайын кием алып торырга да риза ул. Тик кесә ягына карап эш итәргә туры килгәнлектән гардеробта әллә ни еш кием истәп булмый ди ул. Кайгырма, Булат, барысы да алды әле. Яшьлегең дә бар, тавышың да бар, җырың да бар. Әнә, клип та төшереп куйгансың түгелме? Yüreğimden ağladır jırlarım. Oturmalı salışlarım, toratsınlar mınarım. Çıgar yanıma, yanlarıma basarı olduma. Allarıma basta bir eyle küngelim kıllarını da. Çıgar yanıma, yanlarıma basarı olduma. Allarıma basta bir eyle küngelim kıllarını da. Matur üter bu ömürler, dürüst bir yaşasın. Hatalardan örnek alıp izgilikler işlesin. Çıgar yanıma, yanlarıma basarı olduma. Allarıma basta bir eyle küngelim kıllarını da. Çıgar yanıma, yanlarıma basarı olduma. Allarıma basta bir eyle küngelim kıllarını da. Çırlarımda, uylarımda, hıyalımda dostlarım. Sağ selamet, uzun ömür, dilimin yakınlarım. Çıgar yanıma, yanlarıma basarı olduma. Allarıma basta bir eyle küngelim kıllarını da. Çıgar yanıma, yanlarıma basarı olduma. Allarıma basta bir eyle küngelim kıllarını da. Basta bir eyle küngelim kıllarını da.
бер премьера белән хит парадны дәвам итик. Әлеге позицияда урын алучы җырчы диета тотмаса да, икмәк ашауга сакланыбрак карый. Сүз Әнвәр Нургалиев турында. Миңа киенергә 15-20 минут вакыт кирәк. Шул чагында гына үземне чын кеше, матур кеше итеп хис итәм, ди җырчы үзе. Киемнәрен еш яңартырга гадәтләнгән, иске кием киеп йөрүне яратып бетерми. Кыскасы, иске кием тартып чыгарса да, монысы кияргә соң инде дип сөйләнеп ала икән иптәш Нургалиев. Хәзердә шулай дип җырлар ул. Соң дисеңме әллә, тик җыры кием турында түгел. Ә нәрсә турында икәнлеген инде сез беләсез. Киттек 14-нче позиция. Үтсәдә йыллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, соң дисең микән? 13-нче баскычта урын алучы Мөнир Рахмаев үзен чын шапоголик дип саный. Гардеробта аның нинди генә киеме юк. Ә киенүгә килгәндә Мөнир нәрсә киясен һәр вакыт алдан планлаштырганга, әлеге процесс әллә ни озак вакыт алмый. Әмма матурлык салонына сугылып, маникюр, педикюр ясатасы булса, һәр вакыт игътибар үзәгендә булганга күрә, әлеге эшкә җитди карый. Үзеңне бар яктан да идеал итеп тойганга гына эшләр шума бара, дип тормыш тәҗрибәсе белән дә уртаклашып алды ул.
диета тотмый һәм тотмаячак та. Әлеге эшне дөрес түгел дип саный. Яшь кеше былай да матур, һәм матурлыкны диета белән бозасы юк диде. Ә мин әле яшь дип җырлаучы Мөнир Рахмаев. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18-дәге кебек. Ә мин әле яшь, уты тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, уты тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шалы дәртә яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Регина Тимербулатова матурлык төшенчәсен ике өлешкә бүлеп карый. Тормыштагы матурлык һәм сәхнә матурлыгы. Чөнки гадәти тормышта 20-30 минутта бизәнеп, киенеп өлгергән Регина берәр чарада катнашасы булса, киемендә сәгать ярым җыенырга мөмкин. Киемне еш сатып алырга тырыша, атнага бер булса да кибеткә берәр кием алырга күнеккән. Кәефкә карап киенгәнлектән 2-3 атна элек алган киемнәр аңа иртәгә бөтенләй ошамаска да мөмкин. Үзеңне формада тоту өчен барысын да эшләргә туры килә. Диеталарда тоткалыйм дип фикерләре белән уртаклашты кызыбыз. Ә хит-парадта нинди җыр башкарыр, анысын хәзер белербез. Таң атканда баланарга сөйләдем серләремне. Балын чәчәкләре аңлый минем күңелләремне. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда офыкларга моңнар булып уралдым. Чишмәләрнең агышын да яшьлектәге җырларым. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Таң атканда, ай батканда күңел яшәрә икән. Кабатланмый гомерләр дип күзләр яшьләнә икән. Музыкаль каймак хит-парадының 11-нче баскычында безне җырлы дуэт Рамил Галимҗанов һәм Илмира Сөләйманова каршы алыр. Рамилнең киенү вакыты буенча рекордсмен дип атарга да була. Чөнки аңа киенү өчен нибары 1 минут вакыт җитә икән. Соңгы арада дөрес туклану режимы алып бара башлаган. Гардеробны еш яңартмаса да, алганда киемнең иң кирәклесен генә сайлый. Илмира исә көн сайын ук булмаса да, 2-3 көнгә бер кием сатып алырга күнеккән. Диета турында уйлап та караганы юк. Чөнки ире аны ничек бар, шулай ярата. Шуңа да Илмира киенгәндә дә максимум 15 минутта әзер була. Еш кына бизәнмичә дә чыгып китергә мөмкин. Әник бизәнергә, ул болай да матур. Фикерләрен белдек. Ә хәзер әлеге башкаручыларның үзләренә сүзне тапшырыйк. Җырларын тыңлыйк. Сиям диген миңа 11-нче позиция. Һәр көн миңа назлап дәшә иртән, үртәп мине көлеп йөри читтән. Үзе үрти, үзе миннән көлә.
süyen diye İsken şakta жылмaz o jiller Sinalar siliken iler Süyen diye sina isken jiller Süyen diye minde süyen jüller İsken şakta жылмaz o jiller Sinalar siliken iler Süyen diye sina isken jiller Süyen diye minde süyen jüller Sarıysın miğan kızaram Karşı birini deşmeyim min uyalam Şanam min niler söyleseng de Siyem degen ele siymeseng de İsken şakta жылымazlı jiller Sinalar siliken niler Siyem diye sina isken jiller Siyem diye minde siyem jüller Hit paradımızı devam etimiz. 10-нчы баскыч хужасы Лейсен Гимаева өзін тәртіпке кетірер үшін ярты сағат жетті деп саный. Киімлерді еш алыштырыға яратқанлықтан киім сатып алуға мәхәббәт белән карый җырчы. Өзі де сатып ала, еш кына бүләк тә итәләр икән. Күпләр аңа карап, нинди диета тота икән бу дип уйлап куялардыр. Әмма Лейсеннең сүзе бер, тотмый да, тотмаячак та. Аның фикеренчә, диета тотканчы иң яхшысы спортзалда biraz интегеп алу. Нәтиҗәсе бармы, юкмы дип сорап тору артыктыр. Лейсенгә карагыз да үзегез нәтиҗә ясагыз. Я кызлар, йолдызлар, кайсыгыз матур фигуралы булырга тели? Марш спортзалга. Ә без исә җырга тукталыйк. Bildim dünyada sen barın Hem min ağından nasip yarım Sine küttüm Bir gene qaradın Gözüme sihri qaraş Süzsüz gene Gaşık ettin Qaynar suyu Uşağında Dürlep yanı gırkem Senin bilen birge Tatlı suyu Utrağında Qalıyıq biz məngüge Qalıyıq ikev gene Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngüge Qalıyıq ikev gene Kili kili yanıma Kili kili yanıma Qalıyıq biz məngüge Qalıyıq ikev gene Qalıyıq ikev gene Qarашың irkeli canımna Sizem tılsımlı nazımna Sulaşında Benim yürek hazır sine Sen tek birden birim öttüm yazmışımda Жей буе яңгыраган жырларны тыңларга килегез. Татарча солянка җәйге хитлар. Айгөл Рахимова, Лейсен Гыймаева, Илназ Бак, Венера Ганеева, Ландыш, Ваяз Фасыйхов, Әлфинә Әзгамова, Рафаэль Дина Латыповлар һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 22 сентябрь. Филармония 297-43-77. 6+. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына кіруші Дивон Кредит акционерлық банка. Эй, bu bit Татарча солянка! Рамиль Шарапов, Расим Низамов, Эльмира Нагимова, Ринат Рахматуллин, Илназ Бах, Илсия Бәдретдинова, Раяз Фасыйхов, Артур Марат һәм башкалар. 7 октябрь, Мәскәү, Космос концертлар залы. Онлайн билетлар Заманча.ру сайтында. Яраткан җырчыларыгыз дәрбишиләр бистәсендә. Татарча солянка. Ландыш, Ришат Фазлыахмәтов, Илмира Нагимова, Ирка, Мөнир Рахмаев, Хәмдүнә Тимергалиева, Рисат һәм Синира Рамазановлар. 13 сентябрь. Сәйдгалиев исемендәге Мәдәният сарае. 8927 414 78. 6+. 9-нчы позицияда урын алачак җырчы Мәскәү егете Айрат Сафин. Айратны хит-парадта күрергә без бик шат. Ә сүз уңайыннан мәскәүлеләр, сез дә безнең артистларыбызны шатланып, яратып каршы алырга әзердер. Ишеттегезме әле? 7 октябрь көнне Космос концертлар залында татарча солянка концерты узачак. Яраткан җырчыларыгызны күрми калмагыз.
Мәскәү егете Айрат Сафинның киім сайлауына әйләнеп кайтсак, егет айрым зур игътибарны сәхнә костюмнарына бирә икән. Сәхнәдә яраталар, димәк, тормышта да яратырлар, дип фикер йөртә ул. Özbekkanım biriyle yürek sildi tibe Niksin hislerimle yaşarım elde Kıyılığım jüye hazırlanıp yerim Lakin kürgeç dağın karışından erim Yazmadım yazalmadım Kotkada sallanmadım Seni tıpkına küngülüm Dürlerine sakladım Yürü yanlarımdan yılmayıp gidesin Elle kuyusuz deyip şu esin keresin Neşe olmasam da yaratamın diye Sensiz urlarımın elesine gile Yazmadım yazalmadım Vodkada salamadım Seni tıpkına küngülüm Dürlerine sakladım Yazmadım yazalmadım Vodkada salamadım Seni tıpkına küngülüm Dürlerine sakladım Рафаэль Латыпов бүтән артистлардан айырмалы буларак матур булу өчен иң беренче чиратта кырына. Аннан соң гына киенә. Диета тотмый, әмма теләсә кайчан ашауны контрольдә тота ала. Кием яңартуга килгәндә, җырчының гардеробында яңа киемнәр сирәк пайда була. Аның каравы спорт киемнәренә карата югары фикердә. Хәтта мондый киемнәр кибетеннән кирсә, аны кибеттән алып чыгу сабый баладан уенчык тартып алу кебек катлаулы күренешкә әверелә икән. Аңлашыла, җырчының спортка карата мәхәббәте зур. Ә җырына килсәк, ул бүген гомер үтсә дә клибы белән хит-парадның нәкъ уртасында, 8нче позициясында урын алыр. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmın Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Çeşlerime ak düşer Yılırken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyen Vartlık jitse de Музыкаль каймак хит-парадын дәвам итеп, 7нче баскычка тукталабыз. Биредә урын алучы Айгөл Рәхимова хатын-кыз булуына карамастан тиз киенү белән үзенчәлекле. Үзе әйткәнчә, биләнергә бик яратмый. Матурлык ул табигатьтән булырга тиеш дип саный. Иң мөһиме күзләр. Алар елмайса, кешедән матурлык беркелә, дип сөйләде Рәхимова. Ә кием яңартуга килгәндә, еш сүзен берничәгә тапкырлау яки һич югы Айгөлдән кайчан кием алганың юк дип сорау кулайрак булыр. Киенергә ярата, бик ярата җырчы кыз. Ә җырларга яратуы сер түгел. Хит-парадтагы урыны да билгеле.
6-нчы урын хуҗалары Гүзәлем һәм Салават Минихановлар үзләрен формада тотар өчен дөрес туклануга басым ясый. Диета тотмыйлар, әмма төнлә ашамыйлар. Гастрольләр вакытында юлда хәләл ризык табу читен булганга, Салават вакытлыча яшелчә салатларына истинлек биреп ала икән. Оперативлык яратканга тиз җыенырга ярата. 10 минут эчендә киенеп, үзен тәртипкә китереп бетерергә өлгерә ул. Сәхнә киемнәрен еш алыштырганга, искиләрен кая куярга дип баш тавата башлаганнар инде. Гүзәлем исә һәр хатын-кыз һәр вакыт үзен матур итеп тоярга тиеш дип саный. Моның өчен әлбәттә дөрес туклану һәм матур киенү шарт. Шул очракта гына үзене 100% хатын-кыз итеп хис итәсең ди ул. Фикерләрен белдек, инде үзләрен җырлатып алсак та булыр. 6-нчы позиция бу атнада Минихановларныкы. Карасак буйлап, риза булып сойлап, кавыштык без иркәң туй ясап. Шуның өчен җаным тормыш ямен татып, бергә яшәү кирәк ут янып. Ай, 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 мәңгегә бергә шулай. Ай, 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 яшәргә язсын Ходай. Ай, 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 мәңгегә бергә шулай. Ай, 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 яшәргә язсын Ходай. Ай, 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 мәңгегә бергә шулай. Менә кызым минем килен булып төшкәндәй, килгән күлмәгем килешеп торып. Тор, нишләп ятасың шул куркытып? Нәрсә булды? Хит-парадның беренче бишлеген ачып җибәрүче чәчкә кешенең матурлыгы аның эчке халәтеннән тора дип саный. Урамга, кеше янына чыгасы булса, киенү бизәнү процессы өчен 2 сәгатьләп вакыт сарыф итә. Диетлар тотмый, әмма үзен тиз генә формага китергә кирәк була калса, туклануны контрольгә ала. Камыр ризыкларын вакытлыча рационнан алып тора һәм кичке ашны ашамый. Нәтиҗәдә бер атна эчендә чәчкә теләгәненә ирешә икән. Гардероб мәсьәләсенә килгәндә, киемне урынына һәм вакытына карап сайлый, әмма сирәк яңарта. Ул барлык киемнәрен дә озын гомерле дип саный. Әҗернең язмышына килсәк, анысын алдагы атналарда ачыкларбыз. Бүген исә ул 5-нче урында. Сине сагынып кайткан идем, авыр миңа шундый авыр. Давыллардан калганы сыман, давыллардан калганы сыман. Хәлсезләнеп ауган авыл, хәлсезләнеп ауган авыл. Нишләдең син авылым минем? Миңа беркем дәшмәде. Ялтлап куйды чишмәләре, ялтлап куйды чишмәләре. Гүя җирнең күз яшьләре, гүя җирнең күз яшьләре. Ниләр булды сиңа авыл, кайда синең назлы җилең? Давылларга бирешмәгән, давылларга бирешмәгән. Халкымның син җаны идең, халкымның син җаны идең. Нишләдең син авылым минем? Миңа беркем дәшмәде.
Розалия Каимованың үзен тәртипкә китерүе төрле шәрәк булырга мөмкин. Кай вакыт әлеге эш 5 минут вакытны алса, вакыты белән ул 2 сәгать буе киенеп, ясанып утырырга мөмкин. Элегрәк ябык кызлар модада булганда төрле диетлар белән мавыга идем. Хәзер исә туклану һәм фитнесны гына контрольдә тотам. Ди фикерләре белән бүлеште ул. Аның сүзләренчә, камыр һәм баллы ризыклардан баш тарткан теләсә кайсы хатын-кыз теләгән фигурага ия була ала. Ә кием сатып алуга туктасак, әлеге шөгыльгә кызыксыну белән карый. Әмма фанатларча түгел. Кыскасы, айга бер мәртәбә кирәкле киемен сатып ала да, шуны рәхәтләнеп кия. Шул рәвешле һәр ай сайын гардеробта яңарып тора. Музыкаль каймак хит-парады дәвам итә. Биредә 3нче позицияда тагын бер шапоголик яшеренеп ята икән. Сүз Алинә Әхмәтшина турында. Тормышта бизәнү дигән нәрсә аның өчен ят. Иң мөһиме чиста кием һәм юлган чәч. Баллы ризыкларга мәхәббәте зур булса да, диета тотканы юк. Ә менә кием яңартуга килгәндә, әйткәнемчә, шопинг сүзе Алинәнең төп зәгыйфлеге булып тора. Ул көннәр буе кибетләрдә йөрергә әзер. Аяклары арып талып бетсә дә, өстенә кием җыеп йөри икән. Хәтта соңгы акчаларын да шопинг бәрабәренә корбан иткән чаклары булган әлеге кызның. Әй шул, шулай шул, нишләтәсең, матурлык корбан сырый, диләр бит. Жайылған күнімізде, йылмаю yüzü бізде, әттиәнни отырасыз, ем биреп түрі бізде. Рәхмет әттиәнни дейбіз, туған жанлы итім бізні үстірген әрігізге. Әйе шул, шулай шул, үстірген әрігізге. Әйе шул, шулай шул, үстірген әрігізге. Шыдамнарбыз, қойғыда сыналғанбыз, әрбірі туған үшін үллерлік туғандарбыз. Апа сіңіл үнне абый, бірсінен бірсі шәпшаны, қойя қойсаң да яррай. Әйе шул, шулай шул, қойя қойсаң да яррай. Әйе шул, шулай шул, қойя қойсаң да яррай. Әйе шул, шулай шул, қойя қойсаң да яррай. Икенче позицияга да килеп җиттек. Биредә язларда табылдың дип җырлаучы Лилия Хаснулова нинди генә эш башламасын, барысын да ситуациягә карап башкарырга күнеккән.
Мәсәлән, берәр җиргә җыена башлады исә, вакытка карап бизәнә. Вакыт кысан булса, Лилия эшне тиз тота. Байтак булган очракта ашыкмыйча җайлап кына җыена. Гардероб белән дә шулайрак. Берәр чара өчен кием кирәк булса, тота да ала. Шуңа да кирәкмәгән очракта кибеткә йөрергә яратмый. Кыскасы, шапоголик түгел. Диета тотуның әһәмиятен күрми. Шуңа да бу турыда уйлап та караганы юк икән. Инде сүзне үзенә тапшырсак та була. Җырның исеме билгеле, хит-парадтагы урынын атадык. Димәк, тыңлыйбыз. Кышларның ак буран бүләге шатнама, суыгы түзәрлек янәшә булганда сөйгәнем, күренә матурлык, гүзәллек. Язларның исседә, төседә, сөюдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Язларның исседә, төседә, сөюдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Күзләрем муллыкта шулай да ялгызым, байлыкта күренми нигәдер җәйләрнең җылысы, йөрәкне җылытып өлгермәй. Язларның исседә, төседә, сөюдән торганын белмәдем. Бар дөньям шешкәгә күмелде, язларда табылдың сөйгәнем. Хит-парад лидерын атар вакытта җитте. Бу атнада әлеге титул Динә Вәлиевага эләгәчәк. Динә шулай ук күп кенә җырчылар кебек вакытка карап оеша. Гардеробта киемнәрен еш яңартып тора. Фитнес белән дә яхшы мөнәсәбәттә һәм юкка түгел. Җырчы баллы ризыкларга үлеп гашыйк. Иң кызыгы, аның иң яраткан ризыклары барысы да зыянлылар рәтеннән икән. Үзен формада тотар өчен аңа яшелчә салатлары ярдәм итә. Әмма иң мөһиме, ул да булса хәрәкәт һәм активлык. Шушы сүзләрне үзенә девиз итеп алган актив Динә Вәлиевага беренче урынны тапшырык та клибын карыйк. Хыялларым, абсолют позиция. Хыялларым һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым синең улымда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меннән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Менә шулай җәмәгать, һәркем кая гына бармасын, беренче чиратта үзен тәртипкә китерә. Азатулары акылга карап булса да, нәрсәгә карап каршы алганнарын чамалыйсыздыр. Дөрес, әлеге матурлыкны ачып та бирә белергә кирәк бит. Шуңа күрә ихластан елмаю комачау итмәс. Исән сау булыгыз. Музыкаль коймак хит-парады тәмам һәм мин Иркә сезнең белән саубуллашам.